Автомобиль юллары идарәсе эшчеләре Зей-Сорман трассасында чокырларны ямау белән мәшгуль. Карбыздан ачылган юлның төзекләндерәсе урыннары шактый. Аеруча ул аварияле участок санала. Зей-Сорман юлының озынлыгы 18,5 чакрымны тәшкил итә. Белгечләр әйтүенчә, трасса күптәннән төзекләндерелмәгән. Бу язда биредә чокырларны ямау гына планлаштырылган. Производим ликвидацию пучинистости. Это аварийный участок. Сейчас производится разломка асфальтобетонного покрытия и частично выборка грунта. После этого все уплотняется и засыпается щебнем марки 400. Район буенча автомобиль юллары 418 километрны тәшкил итә. Юл төзекләндерүчеләр алдында зур бурычлар тора. Аеруча транспорт агымы күп булган Ярчаллы Зей-Әлмәт юлын, Зей-Сухрау трассасының кайбер өлешләрен рәтлисе бар. Юлларның төзеклеге хәрәкәт куркынычсызлыгын тәэмин итүдәге төп таләпләрнең берсе булуын яхшы аңлый идарә эшчеләре.